Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Коронавирус Казанга килеп җитте. Круиз лайнерынан бош калага эвакуацияләнгән 8 гражданның өчесендә әлеге вирус табылган. Батырлык онытылмый. 8 ел элек 9 яшьлек баланы фонтаннан алып чыкканда ток сугып вафат булган Данил Садыйковның каһарманлыгы тикшерү комитеты фильмында сурәтләнә. Чирек бәрәңге һәм урмандагы үсемлекләрдән әзерләнгән ризык тамы әле дә исләрендә. Ветераннар сугыш елы хатирәләре белән уртаклаша. Diamond Princess Cruise лайнерынан Казанга эвакуацияләнгән 8 гражданның өчесендә коронавирус табылган. Хәзер алар барысы да Республика клиника йогышлы авырулар хастаханәсендә. Бирегә алар гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус борты белән китерелде. Пациентларның хәле ничек? Чаллы белән Тукай районы хастаханәләре коронавируска каршы торырга әзерме? Тулырак Лилия Гатина материалында. Лайнер бортында Россиядан 24 кеше булган. Оператив штаб карары буенча Казанга Россиянең 8 гражданы эвакуацияләнде. 22-сеннән 23 февраль төнендә аларны Республика клиника йогышлы авырлар хастаханәсенә китерделәр. Барлыгы 3700 лайнер пассажирларыннан 600-дән артык инфекция йоктырган. Если говорить о состоянии здоровья, то ни у одного пациента не зафиксировано повышение температуры тела. Катаральных явлений нет. Ведется ежедневный лабораторный контроль. Шалда коронавирус белән авыру очраклары теркәлмәгән. Йогышлы авырулар хастаханәсендә коронавирус авыру эпидемиясе очрагына 283 койка урын әзерләнгән. Шулай ук пневмония белән авыручылар өчен Тукай Үзәк районы хастаханәсендә дә урыннар каралган. В случае выявления лиц с подозрением на коронавирусную инфекцию предусмотрена их транспортировка в специально оборудованных машинах скорой помощи в инфекционную больницу для оказания дальнейшей медицинской помощи. Также в целях недопущения распространения ОРВИ, гриппа и коронавирусной инфекции в лечебно-профилактических учреждениях города проводится разъяснительная работа с населением. Роспотребнадзор мәгълүматлары буенча узган атна белән чагыштырганда ОРВИ белән авыручылар саны 2%-ка кимегән. Узган атнада шәһәрдә 3000-нән артык респиратур вирус инфекцияләре белән чирләүчеләр теркәлгән. Шул исәптән 35 грипп очрагы, шуларның 24-се балаларда. Лилия Гатина, яңалыклар. Кама балалар медицина үзәгенең балалар хирургиясендә лапароскопик операциялар саны арткан. Узган елда балалар хастаханәсенең хирургия һәм урология бүлегендә шундый 226 операция башкарылган. 2018 ел белән чагыштырганда 2018 елда барлыгы 32 операция уздырылган. Лапароскопия бөтен дөньяда балалар хирургиясенең аерылгысыз өлеше булып тора. Бу заманча алым балалар организмы өчен аз травматик санала. Әлеге методика ярдәмендә башкарылган операцияларның өстенлекләре күп. Булар аз авыртулы, эстетиклык, авыртуны бетерүче өстәмә даруларның кирәк булмавы, операциядан соң зур җөйләр булмау, үзлегүләрнең аз булуы, операциядан соң иртә тернәкләнү һәм хастаханәдә яту көннәре кыскару. Чаллы шәһәре прокуроры ГЭС бистәсенең үзәк урамында урнашкан бинаны эксплуатацияләүне туктатып торуны сорап судка мөрәҗәгать итте. Гаризада бинада янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәве, террорчылыкка каршы туру турындагы таләпләрнең бозылуы күрсәтелә. Территорияның гомуми мәйданы 251 квадрат метр, объект эчендә гадәттән тыш хәлләр вакытында персоналның гамәлләре буенча инструкция юк. Объектта террорчылыкка каршы көрәш өчен җаваплы затны билгеләү турында буйрык юк. Террорчылык акты янау турында мәгълүмат алган очракта объектта хезмәткәрләрне эвакуацияләү планы эшләнмәгән. Хәвефле хәбәрләрне тиешле бүлекчеләргә тапшыру системасы юк. Янгын куркынычсызлыгы турында 69-нчы федераль законның 37-нче маддәсе нигезендә оешма җитәкчеләре янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәргә, системаны һәм янгынга каршы саклану чараларын төзек хәлдә тотарга тиешләр. Дәва гаризасын карау 2020 елның 2 апреленә билгеләнгән. Чаллыда административ кулга алу иратны баласы турында искә төшерергә һәм алиментлар буенча бурычларын түләргә мәҗбүр итә. 3нче суд приставлары бүлегендә 34 яшьлек гражданиннан алимент түләттерү турында башкарма производство мәҗбүри үтәлде. Суд карары нигезендә ир бәлих булмаган улын тоту өчен ай саен керемнең 4/1 өлешен түләргә тиеш. Әмма гражданин законлы таләпләрне үтәмәгән. Алиментлар буенча бурычы 150 мең сумга җиткән. Алимент түләүдән качып йөргән өчен суд приставы тарафыннан
тарафынан административ хукук бузуу турында эш козготулган. Эш материалларын карап, суд аны гаепле деп топкан һәм 10 тәулек административ арест рәвешендә җәза белгиләгән. Әлеге чара иратны алиментлар буенча бурычларын тулы күләмдә түләргә мәҗбүр итә. Батырларча вафат булган яшь шәһәрдәшебез Данил Садыгов тормышы тикшерү комитеты чыгарган фильмда сурәтләнә. Гомерләре бик кыска булса да, кылган эшләре зур. Святослав Юшковка 6 яшь, Алексей Мартыненкога 11, Данил Садыковка 12 яшь иде. Бу балалар кылган гамәлләр батырлык үрнәге булып тора. Аларның батырлык өчен орден һәм медальләр белән бүләкләнүләре очраклы түгел. Алар турында фильмны Россия тикшерү комитеты ватанны саклаучылар көнендә тәкъдим итте. Россиянең яшь геройлары исемлегендә Данил Садыгов лаеклы урын алды. Яшүсмер икенче баланы коткарганда һәлак булды. Исегезгә төшерәбез, 2012 елның 5 майында энтузиастлар бульварында 9 яшьлек малайга фонтан янында ток суга. Ул суга егыла. Бары тик Данил гына суга сикереп, зыян күрүчене тартып чыгара. Ләкин үзенә бик көчле ток бәрә. Ул ашыгыч ярдәм килгәнче һәлак була. 12 ел узса да, 75 ел узса да батырлык онытылмый. Сугыш вакытында тылда калучыларда зур сынаулар узган. Галиман Акмалов гаиләсен туендырыр өчен 5 яшендә эшләргә туры килгән. Авыр балачагы турында сөйләде. Ветеран белән хәбәрчебез очрашты. Вот наш дом, да. Вот здесь, вот. Это участник войны. Сугыш башланганда Акмаловлар гаиләсе Тимиркүл авылында яши. 1941 елда Галиман Камаевичка нибары 5 яшь була. Акмаловлар гаиләсендә 6 бала үсә. Әтиләре һәм өлкән абыйлары фронтка китә. 5 яшьлек малай гаиләсен туендыру өчен әнисенә басуда булыша. Анан әти кайтып керә, сөйләп бирә. Нәрсә? Урманга да чыкмагыз, бер када китмәд. Только өйдә генә балага ничә кеше список алып китә военкомат сисәт белән. Всё. Вот каратаңнан аларны килеп алалар. Кружка, ложка, босын үдемлән. Бетте. Шулай удаттык бүтәнчә кешене. Ашарга юк иде дип искә ала Галиман Камаевич. Ашны кышытканнан пешергәннәр, язын бакчада калган чирек бәрәңге дә тансыкка ярап куйган. Якындагы урман болыннардан барлык үләнне җыеп ашаганнар. Галиман Камаевичның 2 энесе сугыштан кайтмый. Аларның берсе хәбәрсез югала, икенчесе туганнар каберлегендә җирләнгән. Сугыштан соң Галиман Акмалов Грузиягә Ахалкалаки шәһәренә хәрби хезмәткә китә. 3 ел реактив гаскәрләрдә хезмәт итеп кайтканнан соң шахтер була. 28 ел эшли, шунда гармунда уйнарга өйрәнә. Хәзер Галиман Акмалов комплекс ветераннары советы рәисе булып тора. Буш вакытларында гармунда уйный, китаплар укый, балаларына, оныкларына үткән тормышын сөйләп, сугыш еллары хатирәләрен гаиләдә еш яңарталар. Эльвина Андрова, Диана Малирова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бөек Ватан сугышы эз калдырган хатын-кызларның тормыш юлын тарихка кертергә Татарстанда сугышта хатын-кызлар дигән социаль-гуманитар проект эшли башлады. Ул мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берләшмәсе тарафыннан оештырылды. Бөек Ватан сугышы елларында хатын-кызларның батырлыклары турында хикәяләрне яшь буынга тапшыру проектның төп максаты. Шундый очрашуларның берсе Чаллыда узды. Сугышта катнашкан Селиванова Марианна Борисовна яшьләр белән узган көннәрнең авыр хатирәләре белән уртаклашты. Чара бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан сугыш ветераннарына медальләр тапшыру тантанасы белән тәмамланды. Бүгенге амнашлар, мен сезнең белән саубулашам, исән сау булыгыз. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. 15 мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. Нужна работа? Все вакансии в разделе объявления на сайте Челнинских известий.